Барыгызга да кайнар, жылы, интерактив сәламнәр. Менә тагын очрашырга насыйп булды. Ничә генә очрашсак та бер дә туйдырмый. Кабаттан очрашасы килеп тора. Чөнки сез яңа видеолар, җырлар җибәреп безне шатландырасыз. Ә инде эфирда җырлы селфи тапшыруы. Сәламнәр. Җир шарында меңләгән милләт. Аларның һәрберсенең үзенчәлекле җырлары, милли көйләре бар. Без күз алдына да китермәгән, бер кайчанда ишетмәгән җырлар һәм көйләр бар. Әлбәттә, хәзер интернет бар, башка илләргә сәяхәт итү мөмкинлеге, ләкин ничек кенә тырышсак та без бу байлыкны кулачлап бетерә алмыйбыз. Әлбәттә, бу мәсьәләдә кызганыч күренешләр дә очрый. Дистәләгән милләтләрнең җырлары онытылып бара, хәтта ул милләтләрнең үз вәкилләре дә ул җырларны белмиләр. Әлбәттә, андый милләтләр рәтенә керергә язмасын, чөнки милләт байлыгында җыр сәнгате зур урын алып тора. Ә ул байлык кайда саклана дип уйлыйсыз? Әлбәттә, ул сейфларда, сандыкларда түгел, ә кеше күңелләрендә, видеоларда, китапларда, өлешчә безнең тапшыруыбызда да. Ә телефонга видеолар төшереп безгә җибәрүегез ул усул гына. Шәп усул, заманча һәм кулай. Үткән тапшыруыбыз бик моңлы булып чыкты. Ул моңнар әле һаманда күңелдә уйный. Күңелдәгене башкалар белән бүлешәсе килә. Шуңа без аны күрсәтми дә булдыра алмыйбыз. Кадерле балалар, халкыбыз милли моңнарны бик яратып, буыннан-буынга җиткереп башкарган. Мин дә сезгә шундый бер моңлы җыр бүләк итәргә булдым. Татар халык җыры «Хикәя».
Бу тапшыруыбызда да искиткеч гүзәл җыр өйрәнәчәкбез. Ә менә бу җырны сезгә үткән атнада бирем итеп куйган идек. Без тапшыруыбызга чыннан да мәгънәле һәм эчтәлекле җырлар сайларга тырышабыз. Киләсе җыр да шундыйлар арасыннан. Ул сезгә үткән атнада бирем булып килгән иде. Жырла жырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк? Жырла жырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк? Hey, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, сандугач теле кирәк. Упакалсан юлларының баганалары шыршы. Упакалсан юлларының баганалары шыршы. Hey, баганалары шыршы. Башларыга моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. Ай җаны, сездә булырсыз җырчы. Ай mayütte de jejite. Ay mayütte de jejite. Hey, mayütte de jejite. Mayütkenge kaygırmağız bizning yaş günlerüte. Ay jani, bizning yaş günlerüte. Bizning yollar koyu ölen kara güterge girek. Bizning yollar koyu ölen kara güterge girek. Hey, kara güterge girek. Jır bilmegen, jır siymegen bizning tatarda sirek. Ay jani, bizning tatarda sirek. Хәзер сез җибәргән видеоларны карый башларбыз. Шуны да өстәп әйтәсе килә. Әгәр дә сез үзегезне, дусларыгызны экраннарда күрәсез икән, аны Instagramга төшереп, безнең Шаян ТВ аккаунтын билгели аласыз. Без аны үз сәхифәбезгә алып, сезнең популярлыгыгызны тагын да арттырырбыз. Ә инде безнең аккаунтны дөрес билгелисе генә кала. Төп эшебездән бераз кырыйгарак китеп тордык, ләкин бу бик кирәкле мәгълүмат иде. Килешәсездер. Әйдәгез безгә видео җибәрүче моңлы дусларыбыз белән таныша башлыйк. Беренче катнашучы. Жырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк? Жырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк? Сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, сандугач теле кирәк. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Баганалары шыршы. Башларына моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. Ай җаны, сездә булырсыз җырчы. Икенче катнашучы. Казан юлларының баганалары шыршы. Казан юлларының баганалары шыршы. Баганалары шыршы. Башларына моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. Ай җаны, баганалары шыршы. Башларына моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. Üçüncü катнашучы. Жырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк? Жырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк? Сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җырларга сандугач теле кирәк.
килеп чыккан клипны карар алдымнан менә нәрсәне ачыклыйсым килә. Сез ничек һәм кайда шулай моңлы җырларга өйрәндегез микән? Безгә моны язып җибәрегез. Әбиегез өйрәттеме, яисә кабартмалар пешергәндә әниегез моңланып камыр бастымы? Әтиегез балалар бакчасына алып барганда җырлый-җырлый бара идеме? Яисә бу сезнең музыка укытучысы белән бәйлеме? Безгә бу мәгълүмат бик тә кызык. Языгыз, көтәбез. Шул арада инде безнең клип та әзер булгандыр дип уйлыйм. Әйдәгез, килеп чыккан уртак иҗат җимешебезне карыйбыз. Аңа бит шул кадәрле кешенең күңел җылысы сеңгән. Жырла жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Жырла жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Эй, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаны, сандугач теле кирәк. Укымаса юлларының баганалары шыршы, укымаса юлларының баганалары шыршы. Эй, баганалары шыршы, башларга моңлар төшсә, сездә булырсыз җырчы. Ай җаны, сездә булырсыз җырчы. Ай маюкте дә җәҗидә. Ай маюкте дә җәҗидә. Эй, маюкте дә җәҗидә. Маюккәнгә кайгырмагыз, безнең яшь гомер үтә. Ай җаны, безнең яшь гомер үтә. Безнең юллар буе үлән кара үтәргә кирәк. Безнең юллар буе үлән кара үтәргә кирәк. Жыр белмәгән, җыр сөймәгән безнең татарда сирәк. Ай җаны, безнең татарда сирәк. Барлык катнашучыларыбызга да Субханалла, әфәрин диясе килә. Булдырасыз да инде. Менә тагын бер җыр өйрәндегез. Ул сезгә киләчәктә дә кирәге чыгар дип өметләнәм. Хәзер бер баскычка өскә алып менә торган тагын бер җыр өйрәнергә тәкъдим итәм. Киләсе тапшыруга менә сезгә бирем. Tolgaya fikir
Димәк, озакламый әлеге җырга сездән видеолар киләчәк. Ә без аны күрсәтербез. Ә инде сезгә кабаттан mail адресын искә төшерәм. Шулай ук безнең Instagram шелтәренә язылыгыз, безне карап барыгыз, күзәтеп барыгыз, лайклар куегыз, без моны бик яратабыз. Ә инде бүгенгә сезгә әйтәсе сүзем шул. Сау булыгыз!